Миргасим Галеев сөзләренчә, аның бакчасында әле бер кошында шул кадәрле зур кабак үскәне булмаган. Машина багажнигыннан кабакны алырга Миргасим абыйга безнең оператор егетебез булышты, чөнки аны бер кешегә генә күтәрү мөмкин түгел иде. Мәзәк формаларга кереп үскән тагын бер көзге байлык, анысы да кабак, ләкин сорты гына башка. Гомумән, хәвәскәр бакчачы быел үз җирендә 5 төрле сорт кабак үстергән. Кабак белән төрле ризыклар пешерергә Миргасим абыйның әбисе бик оста булган. Хәзер инде телеңне йотарлык тәмле ашларны аның тормыш иптәше әзерли. Бакчачы сүзләренчә, кабак тәмле генә түгел, ә файдалы да. Шундый зур кабаклар үскәне бар иде мисең әле моңынчы? Монда юк, юк, юк. Үсә 1,25 килолар шабас булганнары булды. Иптәшем белән икәү-икәү күтәреп-күтәреп. Монда әле беренче мәртәбә. Ә менә бу ел уңыш шәп булды мисең? Әйбәт булды уңыш. Бу ел бәрәңге дә әйбәт булды. И калганнары да менә әле кишер алмаган, шигендер кызыл шигендер алмаган. Мал шигендерен үстерәм инде. Олар хәзер зур киласананың әйтә алмыйм, уже хәзер ул полторушка бутылкадан зурлар, оңардан жигон. Балык белән элек мал тапканда мал ашата идем. Быел малым бетердем менә. Базарга теләгән кешеләргә үйгә килеп алалар. Чыгам ярминкәгә. Ярминкәгә бит инде авыл хуҗалыгы ярминкәсе булгачтын борда булырга тиеш анда. Бат алып чыгам мин шунда. Редакция каршында яткан зур кабакка күпләрнең күзләре төште. Аның янында фотога төшергә теләк белдерүчеләр дә табылды. Айгөл Хусәнова, Илмир Башаров, Баулы телевидениесе.